kimning boshına kela ала иде? Бит бу эш bir һәм bir хатын кыздан башланган иде. Бу көтүче шундый дәрәҗәгә җитер дип кем ышаныр иде? Абу Суфьян радиллаһу анху безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям турында. Кур'ан ину, ислам дине безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямнан башланган иде. Мәккәдән дә Мәдинәгә күчкәндә әллә ни күп кеше ислам динен кабул итмәгән иде. Ләкин кире Мәдинәдән Мәккәгә күчкәндә кайтканда пәйгамбәрбез 140 мең кеше белән кайтып кергән иде. Кем ярдәм итте? Кем кешеләрнең йөрәкләрен ачты? Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ пәйгамбәрбезгә ярдәм итте. Аллаһ көн сайын безләргә дә ярдәм итеп тора. Кур'ан-ы Кәримдә Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Янсурукумуллаһу фала галиба лакум. Әгәр дә Аллаһ сезгә ярдәм итсә, бер кем дә сезне җиңә алмас. Ва ягъзулкум фаман заллази янсурукум мин баъди. Әгәр дә Аллаһ үз ярдәменнән калдырса, кем сезгә аннан башка ярдәм итәр? Ва алаллаһи фальятаваккалил муъминун. Эй муъминнәр, Аллаһка гына тәвәккәл итегез. Авырлык килде. Кулларыңны күтәр, Аллаһыдан сора. Ул авырлыкны чишүен. Әлбәттә сәбәбен дә кылырсың. Иптәшләреңә, кардәшләреңә килеп киңәш сорарсың. Ләкин иң беренче кулларыңны күтәреп Аллаһыдан ярдәм сора. Аллаһ субханаһу ва тааля ярдәм итүче, җиңәргә ярдәм итүче, өстен кылучы. Бит Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер безгә ярдәм итә. Хәзрәт, тырышабыз, ләкин шишеп булмый. Ул проблема. Андый очракларда, кардәшләрем, иң беренче үзебезнең Аллаһ субханаһу ва тааля белән булган араны карыйк. Бәлки без каядыр хаталанабыз, каядыр гынах кылабыз, гынах кылып тәүбәсен кылмыйбыз, Аллаһыдан гафу сорамыйбыз. Шуларда бәлки сәбәптер. Һәм икенче, гади нәрсә. Ләкин шул гади нәрсәдән күп нәрсә тора. Иннамал аъмалу бинният. Һәрбер гамәл өчен ниятка карап бирелә. Үзебезнең ниятләребезгә карыйк, кардәшләрем. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Минкум ма юриду дунья." Сезнең арагызда дөнья теләүчеләр бар. Ва минкум ма юриду ал-ахира. Һәм сезнең арагызда ахиратны теләүчеләр бар. Кайбер чакларда кеше дин белән файдаланып, дин аркылы үз манфаатын, үз амбициясын өстен күтәрә башлый. Үз юнәлешен, үз милләтен, үз агымын күтәрмәкче була. Ләкин монда нәтиҗә начар булырга мөмкин. Чөнки беренчедән андый ният белән кире нәтиҗә булырга мөмкин. Икенче, менә бүгенге көндә иманлы кешеләр яхшы хәлдә дип әйтеп булмый. Нәрсәдә сәбәп дигәч, сәбәп шунда җәмәгать. Кайбер иманлы кешеләр үз манфаатын дин манфаатыннан өстенрәк куя башлыйлар. Менә шунда бик зур авыру. Менә шунда сәбәп иманлы кешеләрнең түбән дәрәҗәдә булуы. Һәм өченче, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә безгә хәбәр бирә. Аллаһ аның өчен генә кылынмаган гамәлне кабул итми. Шуңа күрә нинди генә гамәл кылмыйбыз, һәрбер гамәл Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Нәрсә ул Аллаһ ризалыгы өчен? Ягъни аның ризалыгын, аның әҗр савабына ирешергә, җәннәткә керергә һәм җәһәннәмгә кирмәү теләкләр. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен дип атала. Шуңа күрә нинди генә гамәл кылмыйк. Гаиләдә булсынмы,
Хатының белән булсынмы, ирең белән булсынмы, балаң белән булсынмы, күршең белән, хәтта белмәгән кеше белән муамәләдә булсын, Аллаһ белән гыйбадәт кылуда булсын, эшендә булсын, бөтен җирдә нинди гамәл кылмыйк, ниятебез фақат Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш, аның әҗр савабын алыр өчен, Аллаһ бирсә. Һәм әгәр дә ниятләребез дөрес булса, аның мәнфәгатен, аның файдасын бу дөньяда ук күрәбез. Андый ният белән, андый дөрес ният белән милләт тә күтәрелә, телебез дә күтәрелә. Безнең үзебезнең максатларга ирешә алабыз. Аллаһ бирсә, ләкин ниятләребез дөрес булса. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Инна ланансуру русулана." Хакыйкатта biz bizning ilshilarga vallazina amanu ham iymon keltirgan bandalarga yordam etamiz. Qo'yda fil hayati dunya, bu dunyoda, va yawma yaqumul ashhad, ham shahidlar qo'barilgan kunni, qiyomat kunni. 40-sura 51-oyat. Alloh subhanahu va taala Qur'oni Karimda: "Ya ayyuhallazina amanu", ey iymon keltirgan bandalar, in tansurulloha, agar de Allohga yordam etsangiz, yansurukum va yuthabbit aqdamakum, u sizga yordam etar, ham u sizning oyoq tabanalaringizni nig'itir. 47-sura 7-oyat. Nishiksin Allohga yordam etarga? Nishik? Biz bit zaif kishilar. Allah subhanahu wa ta'ala bir kimga da bir narsaga da muhtoj tug'il. Nishik yordam etarga? Dinni ko'tar. Dinni ko'tarsan, durust niyatlar bilan butun kishiga manfaat, foyda keltirgan bo'larsan. Anishik ko'targa degach, o'zingdan boshla. O'zingning Alloh bilan orani tuzat. Shul vaqtda foyda keltirgan bo'larsan. Izgilik qilib bo'lsinmi, dinni ko'tarib bo'lsinmi, bu albatta bejingli ishlar tug'il. Lekin biz ularni bildira olamiz. Chunki Alloh subhanahu va taala Qur'oni Karimda la yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Nafsga, kishiga ul ishli olmay turgan narsani Alloh Rabbimiz yuklamadi. Ya'ni biz bildira olamiz. Ham shuni bildirib, qarag'iz, Alloh subhanahu va taala bizga nindi daraja beradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Siz kishilar uchun chiqarilgan eng xayrli ummat bo'ldingiz. Ni uchun? Ta'muruna bil ma'ruf, iyilikka andisiz. Shuna ko'ra. Va tanhauna 'anil munkar, ham buzuqlikdan tiyasiz. Va tu'minuna billah, ham Allohga ishonasiz. Jamoat, qardoshlarım, tuğanlar, bütün amellerimiz Allah'a yönelgen bulurga tiyir. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala en-nasir, yani uluşul, kim yaxşı, iyilikli neticege, jingirge hem üstün bulurga yardım eder. Şu zatın. Hem unutmağız, Allah Rabbimiz ul yumart. Onun yumartlığına bütün kişiler de jilsa erişe almıyorlar. Umar bin Hattab şunday sözler etti. Biz halk, Allah bizge biyiklik İslam dini bilen, İslam dini arkalı birdi. Hem eğer de biz biyiklikке Allah'dan başka birer nerse arkalı unutilsak, Allah bizni tübenside.